Россияда һәм дөньяның күп кенә илләрендә җиңү диктанты узды. Халыкара тарихи акция Бөек Ватан сугышы темасына багышлана һәм инде 4 ел бердәм Россия Федераль партиясе проект кысаларында тарихи хәтер гамәлгә ашырыла. Төп максатлар Бөек Ватан сугышы тарихын белү һәм яшьләрне патриотик тәрбияләү. Татарстанлылар 167 майданчыкта диктант язды. Үзәк майданчык гадәттәгечә Бөек Ватан сугышы музей мемориалында үтте. Катнашучыларны бердәм Россия Татарстан бүлекчәсе секретаре Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Ачык майданчыклар эшчәнлегеннән тыш җиңү диктантын республикабызда 16 майданчыкта яздылар. Катнашучылар хезмәттәге батырлык предприятиесе исеменә лаек булган завод хезмәткәрләре, шулай ук халыкара акциягә Росгвардия хезмәткәрләре дә кушылды. Нам важно то, что проникает в душу людей, которые приходят добровольно и вспоминают подвиги наших отцов и дедов, нашей страны в этой чудовищной войне. В сегодняшних условиях глава нашего государства Владимир Владимирович Путин, принимая решение о специальной военной операции, как раз принимает превентивные меры для того, чтобы больше кровопролития не было, больше смертей не было. Остановить этот чудовищный варварский ход, который произошел на территории бывшего Советского Союза, нашей страны.